Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мә арсәлнә мин каблика илля риҗалән нухи иләйһим фәсьәлү әһләз-зикри ин кунтум лә тәгъләмун. Аллаһ Тәгалә әйтә, Сиңа кадәр, әй Мөхәммәд, галәйһиссәлам, Җибәрдек без мәгәр кешеләрне аларга вахи кылып, ягъни пигамбәрләр, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бәндә кеше булган кебек, сиңа кадәр булган пигамбәрләрне һәм илчеләрне дә бәндәләрдән, кешеләрдән җибәрдек, ди, һәм без аларга вахи кылдык, пигамбәрлек һәм илчелек вазыйфасын йөкләдек, ди, һәм сорагыз зикер әһелләреннән, ягъни гыйлем әһелләреннән, әгәр белмәсәгез, ди. Аллаһ Тәгалә бу аятьтә белмәгән әйберләрне, аңламаган әйберләрне гыйлем ияләреннән, зекер ияләреннән сорауны боера, фарыз кыла. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә Әнбия сүрәсендә, Вә мә әрсәлнә кабләкә илля риҗалән нухи иләйһим фәсьәлү әһләз-зикри ин кунтум лә тәгъләмун. Сиңа кадәр җибәрмәдек мәгәр, мәгәр илчеләр, расүлләр итеп, кешеләрне, ирләрне җибәрдек, без аларга вахи кылып. Һәм сорагыз гыйлем әһелләреннән, зекер әһелләреннән, әгәр сез боларны белмәсәгез, аңламасагыз, ди. Аллаһ Тәгалә куша, боера, үзең аңламаган, белмәгән әйберләрне гыйлем ияләреннән, гыйлем әһелләреннән сорарга. Һәм шулай ук игътибар итәргә кирәк, Аллаһ Тәгалә кушмый, үзегез Коръәннән эзләп табыгыз яки китаптан, ягъни ислам диненә кадәр булса инде, китап әһелләренең китапларыннан эзләп табыгыз дими, ә гыйлем әһелләреннән, зекер әһелләреннән, ягъни ул китапларны белүче, аңлаучылардан сорагыз дип Аллаһ Тәгалә боера бу аятьләрдә. Әгәр кеше үз белдеге белән үзе эзләп таба торган булса, Аллаһ Тәгалә әйтер иде, Китаплардан карагыз, табыгыз, дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә боера, үзегез белмәгән, аңламаган әйберләрне белгәнрәк кешеләрдән яки гыйлем ияләреннән, зекер ияләреннән, әһелләреннән сорагыз, дип Аллаһ Тәгалә боера, фарыз кыла. Шулай итеп, галимнәргә иярү тиеш, алардан сорау тиеш, үзең белмәгән әйберләрне. Үз белдегең белән китаплардан укып табырга дип әйтмәгән һәм боермаган, бәлки галимнәрдән өйрәнү, уку һәм дә алардан сорау тиешле. Ниса сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әфәлә әфәлә йәтәдәббәрунәл Куръән вәләү кәнә мин гыйндил вә мән вәләү кәнә мин гыйнди гайриллаһи ләвәҗәдү фихи ихтилафән кәсира вә иза җаәһүм әмрун минәл әмни әүил хауфи әзәгу бихи вәләү раддуһ вәләү раддуһу иләр-расули вә илә улил әмри минһум ләгалимәһүлләзинә йәстәнбитунәһу минһум Вәләүлә фадлуллаһи галәйкүм вә рахмәтүһү ләттәбәгътүмүш шәйтанә илля калилә. Хәзерге заманда бар шундый фикерләр, ягъни динне яңартырга кирәк, искергән, яңача итеп карарга кирәк дигән. Ләкин бу аятьләр күрсәтә, һәркем үз белдеге белән карау яки тикшерү яки дингә бәя бирү ярамый, тиеш түгел, бәлки гыйлем ияләреннән Гыйлем әһелләреннән сорау һәм өйрәнү тиеш. Ислам дине камил, тулы дин. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткәнчә, Мин сезгә динегезне камил, тулы кылдым, ди. Һәм шуннан башка һичбер дин дөрес түгел. Шуңа күрә дә дин камил, тәмам, аны үзгәртү, яңарту яки башкача аңлату кирәк түгел. Ул тулы һәм Аллаһ Тәгалә бик күп аятьләрдә әйтә, Мин сезгә аятьләрне ачык итеп, бәйинәт, ачык, аңлаешлы итеп җибәрдем аятьләрне һәм динне, ди. Һәркем аңлап, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырлык рәвештә җибәрелгән. Ягъни аның серле, башка төрле аңлау мөмкин яки серле гыйлемнәр бар дигән әйбер ул башка диннәрдә. Ислам дине ул ачык, аңлаешлы, һәркем аңлый торган, Аллаһ Тәгаләне белеп, танып гыйбадәт кыла торган дин. Анда ниндидер серле гыйлемнәр, кемнәрдер, аерым кешеләр генә белә торган, башкалар аңлый алмый торган, төшенә алмый торган гыйлемнәр юк. Һәрбер акыллы, сәламәт кеше ул динне дөрес итеп аңлый һәм Аллаһ Тәгаләне танып, гыйбадәт кыла ала. Ләкин андагы гыйлемнәр, әлбәттә, Коръәнне, сөннәтне аңлау, белү инде кешеләрнең. Акылына күрә яки гыйлеменә күрә һәркем бертигез аңламый, шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә боера, арадан гыйлем ияләре булган, зекер ияләре булган, Коръәнне, сөннәтне яхшы белгән галимнәрдән өйрәнүне һәм аларга иярүне һәм алардан сорауны Аллаһ Тәгалә боера, фарыз кыла. Ул аятьләрдә әйтә, алда әйтелгән, Әллә алар Коръәнне уйлап, фикерләп карамыйлармы? Әгәр Аллаһтан башкадан булса ул Коръән, ягъни кемнәрдер язган, уйлаган булса, андый фикерләр ишетәбез инде, аны Мөхәммәд пәйгамбәр язган дигән, үзләрен мөселман дип әйтүче яки инде мөселманнарны фетнәгә кертергә теләүчеләрдән ишетәбез, яки дөньяви галимнәрдән ишетәбез, имеш, аны Мөхәммәд пәйгамбәр язган дигән. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр ул Аллаһтан башкадан булса, ул Коръән, алар ул китапта, ягъни Коръәндә күп каршылыклар табырлар иде. Бер-берсенә каршы килә торган сүзләр, мәгънәләр табырлар иде. Әгәр алар, әгәр аларга бер төрле хәбәр килсә, ягъни мөселманнарга яки кешеләргә ниндидер яхшы хәбәр яки яман, куркынычлы хәбәр, алар аны тараталар, ди. Әгәр ул хәбәрләрне алар таратмасалар иде, бәлки ул хәбәрләрне башта белешсәләр иде Расүлдән, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә барып, ягъни ул исән вакытта, яки үзләреннән булган башлыклар, әмирләргә, гыйлем ияләренә кайтарсалар иде, белешсәләр иде. Шуннан соң бу хәбәрләрне, бу хәлләрне, бу эшләрне алар арасыннан да, ягъни аларның башлыклары арасыннан да, әмирләре арасыннан да хөкемнәрне чыгара белердәй, Коръәнне, сөннәтне аңлардайлары, аңлый торганнары аның хөкемнәрен чыгарлар, чыгарырлар иде һәм белерләр иде һәм аңлатырлар иде бу белмәгән кешеләргә, ди. Әгәр Аллаһ Тәгаләнең фазыйләте сезгә булмаса һәм Аллаһның рәхмәте булмаса, сез бик әзләрдән башкагыз шайтанга иярер идегез иде, ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни, әгәр бу эшләрдә, төрле хәбәрләрдә яхшы хәбәрләр яки яман хәбәрләр булсын, аларны аңлау, белү тиеш башта кешеләргә таратканчы. Аның инде сәбәпләре булган, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, имеш, хатыннарын талак кылган икән дигән хәбәр ишетелгән һәм аны бөтен кеше Мәдинәдә сөйли башлаган. Шуннан соң Гомәр радиаллаһу ганһе шушы хәбәрне ишетеп, мәчеткә килгән, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең мәчетенә. Анда да кешеләр сөйләп утырганнар, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бөтен хатыннарын талак кылган икән дип. Шуннан соң Гомәр радиаллаһу ганһе Моңа инде, ягъни, ышанып сөйли башламаган, бәлки Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең үзе янына кереп киткән һәм сораган, Эй Аллаһның илчесе, син хатыннарыңны талак кылдыңмы? дип. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм, Юк, дигән. Аннан соң Гомәр радиаллаһу ганһе чыгып, мәчеткә инде тавышын күтәреп, кычкырып, Әй, мәчет, әй, җәмәгать, дигән, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм хатыннарын талак кылмаган, дигән. Ягъни белгән-белмәгән килеш кешедән хәбәр ишетеп, аны тарату, сөйләү, аңламаган килеш, белмәгән килеш, яхшы хәбәр булса да, яман хәбәр булса да, һәрбер ишеткән әйберне кешеләргә сөйләү ярамый. Башта аны белү кирәк, аңлау кирәк, сорау кирәк, шуннан соң гына, төгәл итеп белгәннән соң гына ул хәбәрләрне тарату ярый. Дин эшләренә кагылган эшләрдә бигрәк тә. Фәлән кеше әйтте, фәләннән ишеттем дип, монсы ярый, монсы ярамый дип, белгән, белмәгән килеш сөйләү ярамый, ә гыйлем әһелләреннән, галимнәрдән белешү, иярү тиешле. Хәзерге заманда инде бездә зур галимнәр булмау сәбәпле, заманында булган олы галимнәр, шәригать тарафыннан билгеле, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган, тәкъва булган, үзләренең гыйлемнәре белән билгеле галимнәр һәм аларның китаплары калган, шуңа күрә хәзерге заманда без шул китапларга кайтабыз һәм шуннан өйрәнәбез һәм гыйлем алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әл-голәмәу варафәтул әнбия, галимнәр алар пәйгамбәрләрнең варислары дигән. Пәйгамбәрләр үлгән, соңгы пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм шулай ук вафат булган. Ул үлгәннән соң инде кеше үз белдеге белән Коръәннән яки сөннәттән хөкем чыгара алмый. Шуңа күрә дә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, галимнәр алар Пәйгамбәрләрнең варислары дигән. Шуңа күрә без алардан өйрәнергә, аларга мөрәҗәгать итергә һәм алардан гыйлем алырга тиешле. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Мән юридилләһу бихи хайран юфәккыһу фид-дин. Аллаһ Тәгалә кемгә яхшылыкны, хәерлене теләсә, ул аны диндә фәкыйһ кылыр, Ягъни диндә галим кылып, аңлап, белеп гамәл кылучы кылып. Һәм инде ул галимнәрдән, беләбез, иң олылары инде бөтен өммәтебез тарафыннан танылган, билгеле булган, мәсәлән, фикъһи, фикъһ галимнәреннән инде имам Әбу Хәнифә, имам Мәлик, имам Шәфигый, имам Әхмәд ибн Хәнбәл, мәсәлән, хәдис галимнәреннән, хәдис гыйлемен, сөннәт гыйлемен яхшы белүчеләрдән шул ук инде имам Бохари, имам Мөслим, Әбу Давуд, Нәсәи, мәсәлән, Ибн Мәҗә, Әбу Давуд кебек һәм башка шулай ук һәрбер гыйлемнең, һәрбер фәннең, шәригать фәннәренең дә үз галимнәре, яхшырак белүчеләре бар һәм без шуларга мөрәҗәгать итергә тиешле һәм шулардан гыйлем алырга, шуларның китаплары буенча. Шуңа күрә дә динне яңарту, динне башкача аңлау кирәк түгел, башка диннәрдәге кебек. Беләбез инде, китап әһелләре, яһүд дине булсын, христиан дине булсын, алар инде динне яңартабыз дип, яңача эшлибез, үзгәртәбез дип, алар төрле фиркаларга, төрле төркемнәргә бүленеп беткәннәр һәм диннәрен үзгәртеп бетергәннәр. Безнең динебез ныклы, билгеле, тәмам, тулы һәм шуңа күрә дә без аны шул тулы рәвештә тотарга тиешле. Әмма яңа яңа туган мәсьәләләргә шәригатьтә борынгы китапларда булмаган, борынгы галимнәр тикшермәгән мәсьәләләрдә, Әлбәттә, бу мәсьәләләрдә иҗтиһад ияләре, ягъни гыйлемнәре булган, Коръәнне, сөннәтне яхшы итеп аңлаган, белгән, шартларына, мөҗтәһиднең, галимнең шартларына туры килгән гыйлем ияләре аларны тикшерә һәм безгә фәтвәләрен бирә һәм без бу эшләрдә аларның фәтвәләренә иярергә тиешле. Сакланырга кирәк, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең дине ул Аллаһ Тәгаләдән, хөкемнәре билгеле, ачык билгеле, мөхкәмәт хөкемнәре бар һәм инде һәркем аңламый торган авыр хөкемнәр дә бар. Инде ул авыр хөкемнәрдә һәркем аңлый алмый торган, белми торган, без инде галимнәргә кайтарырга тиеш һәм аларның фәтвәләре буенча гамәл кылырга һәм аларга иярергә тиеш. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иң беренче әйтелгән аятьләрдә әйтте, Гыйлем әһелләренә, зекер әһелләренә аларны кайтарыгыз, дип. Һәм аның алдында әйтә, Без кылмадык пигамбәрләрне кешеләрдән башка, ди. Безнең кебек үк, һәм башка аятьләрдә әйтә инде, алар ашыйлар, ягъни адәм балалары безнең кебек үк ашыйлар, эчәләр һәм базарларда йөриләр, ягъни кәсеп итәләр, ди. Эзләргә кирәк түгел, бу кеше начаррак яки бу галимнең шундый кимчелеге булган, Бу кешенең, имамның шундый кимчелеге бар, аңа иярергә тиеш түгел дигән сүз түгел. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйткән берничә аятьтә, Пигамбәрләр, расүлләр, ничек, бәндәләрдән, кешеләрдән булган, сезнең кебек үк ашыйлар, эчәләр һәм базарларда йөриләр һәм сату-алу итәләр дигән берничек тә, ягъни мөшрикләрнең сорауларына күрә инде алар нишләп фәрештәләрне җибәрми, Аллаһ Тәгалә, әгәр Аллаһ Тәгаләдән булса, ул пәйгамбәр фәрештәләрдән булыр иде, дигәннәренә Аллаһ Тәгалә җавап бирә, Һәркайчан һәрбер пәйгамбәр адәм балаларыннан булды, фәрештәләрдән булмады. Кимчелеге булса да, адәм баласы булса да, адәм баласы булу үзе инде, әлбәттә, фәрештә белән чагыштырганда ул кимчелек, кимчелекле, ашый, эчә, базарларда йөри һәм ашагач, эчкәч инде, әлбәттә, ул хаҗәтен үти торган. Шулай булуга карамастан, Аллаһ Тәгалә боерган, адәм балаларына, гыйлем әһелләре булганнарына, үзебездән башлыклар булганнарына Аллаһ Тәгаләгә не аңлап, белеп, яхшырак гыйбадәт кылучы гыйлем ияләре артыннан иярергә һәм алардан сорарга тиешлекне Аллаһ Тәгалә бу аятьләрдә белгертте. Шуңа күрә дә без аларны тикшерергә тиеш түгел, ә үзебездән гыйлемрәк булган, тәкъварак булган, Аллаһ Тәгаләгә буйсынган, танылган, Коръән тарафыннан билгеле булган гыйлем ияләренә иярү тиешле, Аллаһ Тәгаләнең боерыгы буенча. Әгәр шулай булмаса, бу өммәт, әлбәттә, китап әһелләре кебек төрле төркемнәргә, фиркаларга таралып, Аллаһ Тәгаләнең ачуына, газабына дучар булыр иде. Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да Туры юлдан аермаса да, инде иман әһелләреннән, ислам әһелләреннән булып, Аллаһ Тәгаләдән кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Аллаһ Тәгалә боерганча, Коръәнгә, сөннәткә һәм дә инде аны аңлаучы гыйлем ияләренә ияреп, булган сорауларыбызны аларга биреп, аларның фәтвәләре буенча гамәл кылуыбызны Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде һәм дә тәкәбберлектән сакласа иде, якшәмбе мәктәбендә укып яки инде Коръән тәфсирен Инде транскрипциясен фәлән чаклы мин укып чыктым дип фәтва бирү ул, әлбәттә, ул тәкәбберлек билгесе һәм дә шәригатькә каршы килә. Шуңа күрә нинди генә үзебезне гыйлем белә, белемле дип санасак та, Ул алай түгел, дөрес түгел, бәлки инде Коръән сөннәтне яхшы белүчеләр, чын галимнәр артыннан без иярергә тиешле һәм аларның фәтвәләре буенча гамәл кылырга тиешле. Аллаһ Тәгалә инде туры юлдан яздырмаса иде һәм дә шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъва бәндәләре булган, Аллаһ Тәгаләнең әүлияләре булган гыйлем әһелләренә иярүләребезне, шулар белән бергә булуларыбызны кыямәт көнендә дә Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп итсә иде. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم